Эчем тулы каргыш, үпкә белән Китәм инде җирнең өстеннән. Мескен әни мине юкка гына Күз нурларын түгеп үстергән. Юкка гына күкрәк сөтен имзеп, Бишек җырын җырлап тирбәткән. Дөньясына нәфрәт, каргыш белән Чыкты ул җыр Минем йөрәктән. Әйтче, дөнья, сине газабыңа Түзмәдемме хәлем беткәнче? Түзмәдемме, иксез-чиксез сабрым Яшем белән агып беткәнче? Һәр хәшәрәт җирдә теләгәнчә Суда йөзде, суда җебенде. Ә мин менә соңгы сулышымда да чылата алмыйм кипкән ирнемне. Мин күрмәдем дуслык. Дус урынына богау кысты мине кулымнан. Кояш, ул да үләр минутында мәхрүм итте мине нурыннан. Үләм, дидем. Ярый, тик кайгырдым. Күреп үлсәмче дип кызымны. Анам кабре туган туфрагыма куеп үлсәмче дип йөземне. Нигә миңа төрмә кабер булды? Ник кан юды йоклар урнымны? Җирне әллә артык сөйгән өчен җылысыннан мәхрүм булдыммы? Дөнья, сине Ләйлә төсле күреп, Мәҗнүн гыйшкы белән яраттым. Ә син минем керсез йөрәгемне вәхши этләреннән талаттың. Аерып мине анам ватанымнан, кай җирләргә китереп ташладың? Еласам да үксеп, үз илемнең туфрагына таммый яшьләрем. Туган илем, үксез улың булып, китәм инде җирдән тилмереп. Яшем барсын сиңа елга булып, Каным шытсын кызыл гөл булып. Рәхмәт.